Гадәттәгечә, туган тел һәм Габдулла Тукайның туган көнендә дәүләт премиясы лауреатлары билгеле була. Исегезгә төшерәбез, быел Тукай премиясына 13 кандидат тәкъдим ителгән иде. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрында узган тантанада аларның исемнәрен атадылар. Лауреатларны республика рәисе Рөстәм Миңнеханов тәбрикләде. Быелгы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт лауреатлары турында тулырак алдагы язмада. Туган тел көнендә республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясы кандидатлары ачыкланды. Бу бүләккә быел 3 кеше лаек дип табылды. Лауреатларны Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театры сәхнәсеннән Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов тәбрикләде. Тукай үз әсәрләрендә халкыбызның аңына, көченә һәм мәрхәбәт булуына дан җырлый. Шын күңелдән быелгы лауреатларны котлыйм. Иҗади уңышлар, саулык, сәламәтлек һәм имин тормыш телим. Рәсем сәнгате өлкәсендә милли темага багышланган һәм күн мозаикасы техникасында башкарылган декоратив паннолар сериясе өчен Наиля Кумысникова, архитектура өлкәсендә Түбән Кама шәһәренең милли архитектура әсәрләре өчен Фирдәүс Ханов һәм Себердән татар шагыйре Шәүкәт Гаделшә Шуңгыл иман капка ачканда Себерем үз җирем җыентыклары өчен бүләкләнде. Ул Себердә туып үскән шагыйр. Аның табигате кешеләре турында яза. Кайбер шигырьләре Идегәй дастаны белән аваздаш. Бу минем өчен бик зур бүләк. Наиля Кумысникованың рәсем сәнгате өлкәсендә милли темага багышланган декоратив паннолар сериясе милләтебезнең асылын ача. Бик зур бәя, бик зур хезмәт. Безнең кожаный мозаика шул сәнгатькә внимание күбрәк булыр дип. Вот шунарга өметләнәм мин. Россиянең һәм Татарстанның атказанган архитекторы Фирдәүс Ханов Түбән Камада берничә әһәмиятле объект авторы. Бу Сабан туй мәйданы, Красный ключ яр буе, Үзәк Җәмигъ мәчете, Габдулла Тукай исемендәге уку һәм ял паркы. Ул тулысы белән шагыйрьнең иҗатына багышланган. Мин әле эшлим, гаманда планнарым да әле гаманда эшләргә. Шуңа күрә Тукай бүләге бармы, юкмы, минем өчен бер этап кына эшләгән эшләргә шуны биргәннәр икән, мин шат. Туган тел бәйрәмендә шагыйрьләр Флюра Гыйззатуллинага һәм Наил Касимга Татарстанның халык шагыйре исеме бирелүе турында игълан ителде. Шагыйрьләргә дәрәҗәле исемнең махсус билгесен Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов тапшырды. Быел Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясының күләме 1 миллион сум. Моңа кадәр әлеге премия 500 мең сум иде. Туган тел бәйрәме дәрәҗәле бүләк ияләренә яңа иҗади казанышларга этәргеч өстәсен, тарихи тамырларыбыз белән кызыксынуны көчәйтсен иде. Ләлә Зайнуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.